Исәннәрмесез, саулармысыз, ни хәлләрегез бар? Исән саулар гына яшәп тордыгызмы? Без сезнең белән бүген Әрмән халык әкиятен тыңларбыз. Әлеге әкиятнең исеме Һөнәр алтыннан кыйммәтрәк дип атала. Борын заманда яшәгән ди булган ди бер патша. Ул патшаның бер бик сәер гадәте булган. Гади киемнәрдән киенеп, халык арасына чыгып йөрергә яраткан. Аның турында нәрсә сөйлиләр, нинди фикерләр бар, барсын тыңлап, ишетеп, җыеп йөргән дә, булган хаталарын, кимчелекләрен төзәтеп, бик тырышып әлеге ил белән идарә итә икән. Менә шулай көннәрдән бер көнне гадәттәгечә гади киемнәрдән киенеп базарга чыгып киткән патшабыз. Базарда әлеге патша сылы гәүдәле бер кашык су белән йотарлык кызны күреп гашыйк булган. Тиз генә вәзирләрен үз янына чакырып алган да, әлеге кызның әти-әнисеннән бу кызның кулын сорарга җибәрергә кушкан. Вәзирләр әлбәттә инде әлеге кызның өенә килеп кергәннәр дә әти-әнисенә патшаның гозерен әйткәннәр. Кызның әти-әнисе бик аптыраган, хәтта куркып калганнар. Ничек инде патша, хәтле патша аларның кызларының кулын сорый. Әти-әнисе кызны чакырганнар да патшаның гозерен җиткергәннәр. Кыз бер дә аптырап тормаган, әлеге вәзирләргә караган да патшаның нинди һөнәре бар дип сораган. Вәзирләр аптырап, син нәрсә сөйлисең, кызый? Патшаның нинди һөнәре булсын инде? Аның һөнәре идарә итү, без менә аның кул астында эшләүчеләр аңа хезмәт итәбез дигәннәр. Юк, мин һөнәрсез патшага кияүгә чыгарга җыенмыйм. Берәр һөнәр үзләштерсен, аннан соң яучылар җибәрсен дигән. Әлеге сүзне, гозерне вәзирләр әлбәттә инде патшага кайтып җиткезгәннәр. Патша да аптырап калган. Кара, нинди тапкыр акыллы кыз. Ярар, синеңчә булсын. Патша озак уйлап тормаган, үзенчә иң җиңел дип уйлаган һөнәрне палас тукуны үзләштерә башлаган. Бер ай дигәндә ул инде палас тукырга өйрәнгән. Һәм нинди палас, бик әйбәт палас тукыган да бүләк итеп әлеге кызның өенә җибәргән. Вәзирләр паласны күтәреп, кызның өенә кереп патшаның хезмәтен җыеп салганнар да, я, менә патшаның өйрәнгән һөнәре шул. Син ризамы аңа кияүгә чыгарга дип сораганнар. Кыз ризалашкан, һәм патша белән алар бик матур туй итеп яши башлаганнар. Бер ел узды микән, ике ел узды микән, патша кабат иске-мыскы киемнәргә киенеп, үзенең иле буенча сәяхәткә чыгып киткән. Шулай сәяхәт итеп йөргәндә, моны юлбасарлар эләктереп алганнар да бик бай сәүдәгәргә сатып җибәргәннәр. Бай сәүдәгәр әлеге патшаны, ул аның патша икәнен белми бит инде. Ул бит иске-мыскы киемнән киенгән. Әлеге кешене өенә алып кайткан да бер бүлмәгә бикләп куйган. Бер-ике көн торганнан соң әлеге сәүдәгәр кергәндә патшадан сораган: "Мин сине монда бушка шатып тота алмыйм. Синең берәр һөнәрең бармы, яле?" Патша әлбәттә, "Һөнәрем бар. Мин палас тукый беләм" дип җавап биргән. Шундук ул сәүдәгәргә палас тукырга тотынган. Бер атна үтте микән, ике атна үтте микән, патша гаҗәеп бер палас тукыган. Аннары ни булган дип уйлыйсызмы? Ансын инде иртәгә белербез. Мин Хуҗа Насретдин, киләсе очрашуларга хәтле сездән хатлар һәм рәсемнәр көтеп саубуллашам.